Читтә сибелеп яшәүче милләттәшләребез телебезне, тарихыбызны һәм гореф-гадәтләребезне саклап калу өчен зур эш алып бара. Һәм алар ялгыз түгел. Татарстан аларның бу изге эшләрендә терәк һәм маяк булып тора. Әссәламу алейкум, мөхтәрәм кунакларыбыз, хөрмәтле телевизор караучы тамашачылар. Бүген башваткыч тапшыруында кунакта Киров өлкәсендә яшәүче милләттәшләребез, аларның үзләре белән якыннан танышыйк әле. Беренче катнашучыбыз Ныкрат Аланы районының Иске Пенәгәр авылыннан Шмәкәр Әлфирә Гайфетдинова. Икенче уенчыбыз Малмыж районының Яңа Смәйл авылы җирлеге башлыгы Рәшит Әхәтов. Һәм инде өченче кунагыбыз Ныкрат Аланы Урташын авылыннан хезмәт ветераны Фидая Закирова. Мөхтәрәм кунакларыбыз, башваткыч уенын башлап җибәргәнче, гадәттә аның кагыйдәләре белән танышып китәбез. Һәм инде шушы кагыйдәләрне таныштыруны мин үз өстем алам. Менә шушы экранга килеп чыгачак шакмаклар. Шакмакларга 22 сорауның җавабы яшерелгән. Аңлавыгызча сорау инде миннән булачак, җавабын сез яңгыратачаксыз. Һәрбер дөрес җавап сезгә 1 балл алып килә дигән сүз. Башваткыч уены шул ягы белән дә үзенчәлекле уенда катнашкан һәрбер уенчы бүген бик матур һәм истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Ә инде бу бүләкләрне сезгә Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясе әзерләгән. Уенның азагында иң күп балл җыйган уенчы башваткыч уенының җиңүчесе булып таныла. Һәм инде башваткыч уенының кагыйдәләре буенча бу уенчыга супер уен тәкъдим ителәчәк. Супер уенда әгәр дә сез катнашып, супер уен өчен тәкъдим ителгән мәкалне 1 минут эчендә тәгаен дөрес итеп чишеп бирәсез икән, әлбәттә, Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк автомобиль дә сезнең якларга кайтып китәчәк. Уеныбызны башлап җибәрәбез. Сулдан уңга 5нче сан 6 хәрефтән торган сүз булыр. Ныкрат елгасының югары һәм өлешчә урта агымы тирәлегендәге тарихи өлкә. Иң беренче инде әлбәттә безнең Әлфирә апа төймәгә басты һәм җавабын да сездән ишетергә теләр идек. Әлфирә ханым, Киров өлкәсе. Юкмы? Киров өлкәсе инде ул әлбәттә. Ләкин тәгаенрәк монда инде нәрсә җире дип Ныкрат. Җавабы? Ныкрат. Ныкрат әлбәттә. 1 баллны тапшырабыз үзегезгә. Татар авыллары сезнең якларда бик күпме халык яши, гомумән ничегрәк яшәп ятасыз бу төбәктә? Бәк шәп яшәп ятабыз. Татар авыллары бәк күп булмаса да, менә безнең үзебезнең Иске Пенәгәр авылы. Мин анда Кукмарада туып үстем, үзем шуннан килгәнемә 24 ел хәзер. Инде үземне шушы авылның кешесе дип саныйм. Авылыбыз көннән-көн үсә, күп милләтле, урыслар, морилар, яши, утмуртлар, хәтта шигәннәр дә бар. Әлбәттә татарлар күп эшләп торалар. Авылыбызда мәдәният йорты гөрләп эшләп тора, дуслар. Аннан соң 11 еллык мәктәбебез бар. Китапханәбез эшләп тора. Балалар бакчасы 50-60 бала йөри. Ул инде зур күрсәткеч авылларыбыз өчен, Аллага шөкер. Булар турында әле тагыннан ныклабрак сөйләшербез. Тапшыруыбыз алга таба дәвам итеп, чираттагы сорауны яңгыратыйм. Өстән аска 2нче сан 3 хәрефтән торган сүз. Сүз төркеме. Рәшит әфәнде? Зат. Зат туры килә әлбәттә бу чиратта. Ләкин сүз төркеме бу чиратта сез әйткән җавап дөрес түгел. Ә менә Фидая ханымның җавабы дөреслеккә туры килә һәм 1 балл үзегезгә, Фидая ханым. Сан дигәннән, менә шуннан да безнең инде тиздән җан исәп башланып китә. Сезнең өлкәдә бу нисбәттән ниләр башкарыла? Ныкрат Аланы районында 7 авыл бар, 7 татар авылы. Ул авыллар барсында да халык күп яши. Авылларда әле һаманда кеше саны шактай. Безнең, мәсәлән, безнең авылда, Үртәшин авылында 900-дән артык кеше яши. Түбәншин авылында 700-дән артык кеше яши, 700 тирәсе. Һәм Сосмак авылында, авыл керә безнең поселениягә, Сосмак авылында безнең 400 кеше яши.
алып барыла, яхшы эшләр алып барыла, катнашалар. Татар булып язылып, шулай битиме, үзебезнең татар милләтен алга Алып барырга алып барырга насыйп тырышабыз. булсын. Урыслар шигәннәр булса да, аларны да татарчага өйрәтеп бетердем инде хәзер. Бетердем түгел, бетердек. Алар да хәзер татарча беләләр, татарча сөйләшәләр. Татарчаны безгә караганда урыслар әйбәтрәк сөйләшәләр хәзер. Күп милләтле халык булсак та барыбер да татар теле Татар теле алга бара, татарча сөйләшәбез, татарча аралашабыз. Әлбәттә. Алга таба да шулай булырга насыйп булсын дип кенә телибез. Һәм тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Үстән аска беренче сан 5 хәреф 1898 елда Вяткага беренче нәрсә килә? Фидая ханым. Поезд түгелме? Поезд түгелме дип бәлки мин сорарга тиештер. Җавабын сез бу поезд гына булырга тиеш дип җавап бирәсез. Поезд. Һәм җавабы дөрес. Бу балында без сезгә тапшырабыз. Сулдан уңга 10-нчы сан 4 хәрефтән торган сүз булыр. Бу елганы Болгар елга Булга сүз тезмәсеннән чыккан дигән җавапны сорауны мин яңгыратып та бетермәдем. Рәшит әфәнде төймәгә басып өлгерде. Һәм нинди елга турында сүз барганын төшендегез багай. Җавабы? Идел. Идел турында сүз барадыр. Җавабы дөрес. Рәшит әфәнде 1 бал. Идел дигән ансамблегездә бар. Мәдәният өлкәсенә килгәндә, үзебезнең ансамбльләр, безнең авылга якын гына инде үзебезнең Вятка Оланы районы бит инде. Аңгыр керәбез, үзебезнең анда Идел, Мирас, Кояш ансамбле гөрләп эшләп ята. Үзебезнең авылда инде менә үзем дә җирим шәхсән 6 кыз йөрибез, Агымсу ансамбле. Бөтен җирдә җырлайтып каршылый да, беренче урыннан алып кайтабыз. Авылыбыз гөрләп яшибез, шулай җыр, бию белән рәхәтләнеп яшибез, Аллага шөкер. Мондан алганда сүзне әйтеп китәм. Безнең төбәк ул менә монда торганыбыз Вятка, Ныкрат аланы, Мамыш районнары, без инде Татарстанның төрле яктан Татарстан, шуңа күрә Татарстаннан калышмаска тырышабыз. Алар белән бергә аралашып, бергә шул культур баз чараларын, дини чаралар булсын да бергә үткәрәбез. Шуңа күрә инде бик алга бара татар телебездәге һәм культурабыз барсыдан шулай бик яхшы алып барыла. Гомумән яшьләр кызыксынамы мәдәният белән, дин белән? Яшьләр дә йөрими, менә сез үзегез йөрибез дип әйттегез. Әлбәттә яшьләр йөри. Түгәрәкләр эшләп килә, бию түгәрәкләре, бәйләү, шигү, Аллага шөкер, менә балалар тезелешеп баралар, тезелешеп кайталар. Шуны хәтлек йөрәккә якын менә балаларның йөргәннәре. Мәчетебезнең ишеге һәр вакыт ачык. Аллага шөкер, яше карты йөри. Анда хәзер безнең бәк Зияттин хәзрәтебез бәк булдыклы, бәк укымышлы кеше. Зияттин абый үзе дә безнең тапшыруның кунагы булган иде. Зияттин абыйга шушы мизгелдә күп итеп сәламнәрне җиткереп калабыз. Безнең динебез, милләтебез һәм гомумән телебез алга таба югалмасын дисәк, яшьләргә без буларның барысын да тапшырырга, җиткерергә тиеш дип саныйбыз. Сулдан уңга 7-нче сан 3 хәрефтән торган сүз. Менә шушы әйбер ананың баласына иң кадерле бүләге. Фидая ханым, Сүз. сүз дигән җавап туры килә бу очракта. Рәшит әфәнде Тел. Тел турында сүз бара. Җавап дөрес. Бу балны без сезгә тапшырабыз. Тел дигәннән гаиләдә нинди телдә сөйләшәсез? Татар телендә. Гел татарча гына. Гел татарча гына. Бабасы татар булган, татарча сөйләшкән кеше татар түгел дип, анагы татарча сөйләшкән кеше татар дип. Шуңа күрә инде тырышабыз, һәрберебездәге өйдә татарча сөйләшергә, рус телендә инде башка җирләрдән бик алалар, өйрәнәләр. Әмма үземдәген шәхсән мин бераз гына Татарстанда торасым булды. Укунудагы Чиста татар мәктәбендә укыдым. Үзебездә дә башлангыч мәктәп татарча иде. Әмма үз тормыш дәвремдә бер кайчандагы бернинди мәшәкать тә тудырмады. Татар телен альхамдулиллах әйбәт беләбез, сөйләшәбез, балаларыбызга да шуны тапшырып карап, шу татар моңы, татар теле, татар җаны тапшырырга тырышабыз. Алла бирсә. Менә шулай да бу яшьләргә татар телен өйрәтү, татар теле камилләштерү өстендә нинди эшләр башкарыла? Бөтен чараларда татар телендә алып барыла. Хәтта инде менә шәхсән үзебездә өлкә мөфтият чыгара татар мөселман газеты булган Вагаз исемле газет, мен мөхәррире булып та торам.
ул татар телендә чыга. Шулай ук аларга кушымта, хәтта бәхетле балачак дигән кушымтасы бар. Анда инде урысча да, татарча да. Кызганыч чыннан дагы шәһәрләрдә күбесенчә садикларда татар телләре бик кенә сүлпән бара. Аларга дагы мәчеттә махсус тел курслары оештырыла. Аерым лагерьлар татарча өйрәтергә шулар белән шөгыльләнәбез. Шуннан да үземнән өстәп шуны гына әйтәсем килә. Әгәр дә балаларыбыз үзебезнең телебездә сөйләшүен телибез икән, без аны үзебезнең гаиләдән башларга тиеш. Шулай бит. Гаиләдә татарча сөйләшсәк, алар да татар телен өйрәнеп, татар телен белеп үсәчәкләр. Һәм бу бер мизгелдә дә бер чакта да кымышау Татар итә телен торган түгел. белсәң, күпме төрки телләрне аңлыйбыз бит менә. Бездә дә менә бу тел буенча татар телен өйрәнү буенча мәдәният йортында оештырылган төркем, алар бары тик татар җырлары гына башкаралар, балалар, һәм анда инде татарча шигырьләр сөйләү буенча тоже конкурслар оештырыла безнең авылларда. Шуннан да яшь буынга телебезне җиткерү инде мәдәни чаралар белән бер рәттән татар телендә басылган китаплар белән дә үрелеп барылар. Шулай бит, менә сезнең каршыгызда мин әле күреп торам, татар телендә чыккан бик матур гына китаплар. Сезнең каршыгызда монда Рафаэл Сибатның китабы бастырылып чыгарылган, ул җыентык. Анда хикәяләр генә түгел, повестьлар, хикәяләр һәм шигырьләр бастырылып чыгарылган. Ул шигырьләрдән башка эсселар, публицистика әсәрләр һәм 9 романы бар. Безнең авылныкы, Түбәншин авылныкы, Рафаэл абый. Икенчесе бу безнең авыл егете Ильяс Мөхәммәтҗан. Ул монда Казан шәһәрендә гимназиядә география, биология укыта. Аның монда хикәясе басылып чыккан һәм бик күп шигырьләре һәм җырлары. Хәтта ул үзенең шигырьләренә музыка да яза. Һәм аны җырлап кассет чыгара. Альбом чыгара. Альбомнар чыгара. Нәкъ молодец малай. Яхшы, бар яктан да булган. Алкышлап куйыйк әле. Яхшы, Рәшит әфәнде. Сезнең каршыдагы Үзебезнең Мамыж районының күп еллар имам булып эшләгән Аджым шәһәрендә чыгышы буенча безнең Яңа Исмәгыйль авылыннан Эдуард абый Исламовның үзебезнең мәчетләребез, Мамыж мәчетләре дигән җыентыгын алып килдем. Монда безнең һәрбер авылыбызның мәчетләре турында кайчан кем оештырган барсы бәйнә язылган. Тарихи язмалар. Тарихи язмалар. Яхшы, рәхмәт сезгә, Әлфирә ханым. Кыяр кыймасында булса да, үземнең шәхсән үзем язган 2 китабым алып килдем менә монда. Симбичигән кызы, язмыш безне юлда очраштырды дигән китапларым сезгә бүләккә алып килдем. Аннан соң менә әле яңа гына әйттеләр, тагын кыз баланың күз яшеннән саклан дигән китабым әзер булды. Һәм дә генә инде кулыңда синең сирен иде дигәне әзерләнә менә. Шушы 4 китабым арасында менә бу икесен алып килдем сезгә инде бүләккә. Кабул итеп алыгыз. Димәк, әле икенче килүегездә тагын чираттагы яңа 2 китапны да безгә күргән насыйп. 4 китап белән киләм, Алла бирсә, 5-нчесен язып ятам. Яхшы. Китаплар аңлашылды, шулай да бик татлы гына күчтәнәчләр күренеп тора әле монда. Авылыбызда безнең Рафил шуны хәтле кеше булган, кемдер итек баса, кемдер башмак түши, кемдер агач ише белән, кемдер тимер ише белән, кемдер тәмле әйберләр пешерә. Менә мин сезгә бүген бүләккә баллы бавырсаклар алып килдем. Чәй ичеп карасыз. Эй, монда рәхмәт әйтми тагын ни дисең инде? Шушы чаклы зур һәм мул күчтәнәчләрегез өчен. Аллаһның миң рәхмәте яусын үзегезгә һәм инде башваткыч тапшыруы исеменнән һәммәгезгә дә бершәр бал тапшырыбыз әле. Алга барабыз, өстән аска 3нче сан, 3 хәрефтән торган сүз. Җил, давыл белән. Нәрсә ул авыл белән? Дин белән. Дин. Төймәгә бас Әлфирә ханым һәм җавабын дин дип яңгыратты. Бәлки җавабыгыз дөрестә килгән булыр, ләкин бу ишракта Фән. Җавап дөрес түгел әлегә. Җавапны яңгырату өчен әлбәттә төймәгә басарга кирәк. Фидия ханым? Фән. Фән. Авыл белән фән. Булып чыгам икән соң ул. Авыл белән үткәрә торган бәлки берәр бәйрәм турында сүз барадыр монда Рәшит әфәнде? Туй турында сүз бар әлбәттә, җавабы дөрес, бер балл үзегезгә.
Нинди бәйрәмнәр, нинди гореф-гадәтләр сакланып калган, ничегрәк уза ул сездә? Тотарларның инде яраткан сабан туе. Безнең Иске Пенер авылында ул бигрәк тә гөрләп уза сабан туйлар. Иң соңыннан уза торган сабан туе ул иң бөтен җирдә сабан туйлар беткәч, бездә сабан туйлар бушына. Бәк күңелле. И сабан туйның менә белмим бүтән җирләрдә андый бар микән ул? Безнең иң кызык өлеше бүтән бер җирдә юктыр ул дип беләм. Биягә шише ату. Биягә. Бу Кичкенә генә буа бар иде, биябез бар. Сулык дип әйтәбез. Әйе, сулык бар. Муллабыз шунда ошып җибәрә, тиешләрен укыйлар. И сабан туй башлана диюгә инде җыелган халык белә. Аха, шише аталар буага. И бит сабан туйда бер кеше калмый, анда меңнәгән кеше бөтенесе шул карыйбыз инде кем таба шул шишәне, кем шуны таба, шуңар инде зур бүләк бирәләр сама. Ой, сөенеп чыгалар инде шишәне тапкан кешеләр. Менә шундай бәк күңелле генә бездә гореф-гадәтләр шулай сакланып калган. Бездә дә шулай алып барыла инде сабан туйлар. Бездә сезнекеннән аермалы буларак бездә багалар сабан туй үткәрелә. Түгәншин авылында багалар сабан туй мәктәп директоры булып эшләгән Абдрахманов Наил аны оештыра торган иде. Һәм аны спонсоры менә шушы Казан шәһәрендә яшәгән Түгәншин егете Хайруллин Фархат. Балалар сабан туе бездә дәгән бар. Икенче көндә бездә балалар без шундый сөлгеләр җыеп, полный балаларга бүләкләр җыеп, әзерләп бездә дә сабан туе менә. Димәк әле бер-берегезгә кунакка йөришәсегез бар икән. Сабан туе ике көн сабан. Бездәге сабан туйлар инде Татарстанда бөтен җирдә бер вакытта булуы сәбәпле безгә килгәндә анда рәхәтләнеп бәйрәм итеп, икенче атнага безгә киләләр. Бик җыелып, бездә дә менә яңа Исмәгыйльдә күптән күп иттереп зур иттереп үзләренә сабан туйларга бик күңел уза торган. Иганашылар да үзебезнең өлкә депутаты Илгиз Абый Борханов ярдәм итә. Сабан туйларда, күңелле гореф-гадәтләрдә, матур-матур бәйрәмнәрдә генә очрашырга насыйп булсын безгә. Шулай булсын. Гадәттә башваткыч уенында бер авыр сорау килеп чыга. Бу авыр сорауның җавабын тапкан уенчы 2 балга ия булачак. Шуңа күрә игътибарлырак булыгыз, ярыймы? Менә шушы авыр сорауны сезгә яңгыратам. Сулдан уңга 11нче сан 4 хәрефтән торган сүз, синонимы кирәк булачак. Бу тарихи сүз. Дәүләт, ил, тагын бер төрле сүзе бар аның. Тарихи Ватан. Ватан сүз әлбәттә хәзер дә киң кулланылышта бар. Беренчедән, икенчедән монда шаплыклар саны туры килеп бетми әле. Рәшит әфәнде? Утар. Утар. Бу утар ансы бик кичкенә була инде. Утар. Монда инде зур, киң. Менә әз генә ярдәмгә килеп, дәүләт төймәгә басыр карагыз, әгәр дә әйтер фикерегез булса, Рәшит абый. Өлкә түгелме? Өлкә Асы әз генә зурак, но ил түгел әле. Рус телендә волость дигән сүз бар, әйме? Волость. Менә шушы сүзгә нисбәтле дип карарга мөмкин. Авыл түгел. Рәшит абый. Урда. Сүз әллә нинди сүзләр беләсез. Ләкин бу ишракта шулай галәгә дөрес түгел. Моны инде менә уйлап карасак, теге олы, олуг дигән сүзгә бик якын сүз, Рәшит абый. Улус түгелме? Улус! Һәм җавабы дөрес, 2 балл үзегезгә. Алга барабыз. Өстән аска 4нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Киров өлкәсенең гербында сурәтләнгән Әлфирә ханым. Чыршы. Чыршы агачы сурәтләнгән. Җавабы дөрес, 1 балл үзегезгә. Гомумән татар халкы, татар милләте инде ул гомергә үзенең йорт җирен, каралты курасын гел карап торган. Шулай бит, име? Сезнең авыллар түзекме? Хәзер инде әкренләп барыбер агачтан кирпичкә күчеп баралар. Агачның битенә бераз булса да эше бар инде. Буярга кирәк, тышларга кирәк, кирпич белән юып куйдың җайлырак. Авылыбызда өйләр бик яхшы, берсенә берсе мен дип торалар. 2 этажлы өйләр күп, яшьләр урамы барлыкка килә, хәзер хайраңына салып киләләр. Хәзер инде йортларны, гаражны ишек алдын бер түп астына кертеп салалар инде бер түп астына. Кар керәмәскән. Ябык безнең ишек аллары. Моның сәбәбе бар икән, әйме? Бездә кар күп була.
Шуңа күрә инде теге эше азрак булсын дип инде. Эше азрак булсын дип барсы да. Бар коралты Куранны да бер төбе астына алып. Бездә күп кеше ишек алларына чәчәкләр утырталар, ошы күп кешенеке. Бәк күп кешедә аны безнең төб астында сирәк кешеләрдә. Кировтан бу якка килгәндә татар авыллары башланганы алдан күренеп тора. Инде башта барасың, җимерелгән үйләр әйбәт була башласа татарлар дип. Губернаторыбыз килгән кунакка, шуның белән министр бара, бер авылларга кирип барабыз. Безнең үземнең авыл җирлегендә 6 авыл, икесе татар авылы, икесе Удмурт авылы, икесе Мария авылы. Шунда кирип барабыз дагы. Инде әйбәт үйләр башланды. Нәрсә министр әйтә, монда да татарлар торамы? Шуңа күрә инде шуннан дагы татар теге байыса исала дип. Шуңа күрә бик бу тырыш халык. Агачлар әлегә бар, салалар, тырышалар, алхамдулилlah. Сулданунга 6-нчы сан, 6 хәрефтән торган сүз, мәкалдә бер сүз төшеп калган, шуны табарга кирәк. Тимер сынса, эретеп куярсың. Ә менә бу сынса, куялмассың. Шушы атама белән сездә газетта чыга. Дуслык. Темәгә басырга кирәк Фидия ханым. Дуслык. Рәшит абый темәгә басып өлгерде. Дуслык сынса, Дуслык сынса, аны ябыштыра алмассың. Шулай бит име? Шуңа да җавабы дөрес. Бу балны без сезгә тапшырабыз, Рәшит әфәнде. Дуслык дигәндән, бездә шушындый газет инде 90-нчы елдан бирле чыгып килә. Аллаһның рәхмәте белән. Аны безнең редакторлары тырышып, иң беренче ул район газеты, безнең Сельский правда дигән урыс газеты чыга иде. Шуның тәрҗемәсе белән чыгып барды һәм шуның базасында, шуның асылында Дуслык газеты оешты. 90-нчы елның 1 январеннан чыга башлады һәм атна сайын хәзергә хәтле чыгып килә. Инде редакторлары да инде башта Шамил абый Бухаров ие, соңыннан аны Минсылу Зайнуллина, ул безнең авыл кызы Салкын Чишмә, һәм аннан соң Руфия Атхамова тагын Салкын Чишмә кызы, минем апам булып тора. Хәзерге вакытта инде Гөлнара ханым Габдрахманова алып бара. Аллага шөкер, чыгып килә бөтен менә өлкә газеты булып, инде безнең өлкәбез хисабына һәм бөтен татарларны берләштереп, шушы татарның мәдәниятен, культурасын, динен яктыртып бара. Безнең татар халкы инде ул кая гына барса да газет, журнал чыгарган, гел мәгърифәткә омтылган. Шулай бит име? Менә бик матур изге эшләр башкарыла, матур гәҗитләр чыга, телебез саклана. Бу изге эшегездә матур зур уңышлар гына насыйп булсын үзегезгә. Чираттагы сорау үстән аска 8-нче сан, 7 хәреф. Бу шәхеснең исеме кирәк. Шигъри юлларның авторы кем? Моң иясен шуңа кадерлик без. Йөрәкләргә аны үткәрик. Сүзең үтмәс чакта иң кирәктә байрак итеп моңын күтәрик дип язган. Бу автор Әлфира ханым, җавабын сездән көтәбез. Рафаэль Сибат. Рафаэль Сибат, әлбәттә. Рафаэль абый Сибат мәктәптә 74-78 елларында эшләде. Безнең Түбәшин мәктәбендә һәм ул безгә 5-нче класста рус әдәбияты һәм грамматикасын алып барды. Хәтта шулай. Ул бишлеләрне бик куярга ярата иде. Әгәр дә бернинди хата да булмаса, ул зур иттереп, зур бишле куя торыр, кызыл ручка белән, кызыл паста белән. Әгәр дә анда бер генә өтер булса, или нукта төшеп калган булса, ул бәләкәй генә куядыр бишлене. Шулай да бишле куядыр. Аннан соң дневникка аның бишлеләре белән, менә минем дневникта аның бишлеләре белән, кызыл паста белән тулы була торган бишлеләр. Менә шундый улы күңелле, улы җанлы кеше иде безнең Рафаэль абый. Шушындый шәхесләр турында яшьләр гомумән белеп үсәме? Кызыксыналармы аларның язмышы, аларның иҗатлары белән? Әлбәттә, яшьләр кызыксыналар, укыйлар. Инде менә мин үзем дә шу китапларны язганда инде, әйтәм, 500 генә экземпляр итим әле, кем укысын инде дигәнем. Яңадан 500-не бирдем, яңадан 500-не бирдем. Менә яшьләр дә, олылар да яратып укыйлар. Әлбәттә, инде мондый минекен укыганны, мондый зур шәхесләрнекен укыйлар инде. Әйе, менә үзегез кайчанрак каләм тирбәтә башладыгыз? 6 яшьтән инде язадыр идем. Ул вакытларда инде яшьлек газетлары бар бит инде, анда чыккалыйдыр инде. Соңадан Казанда төзелеш техникумда укыдым. Ул вакытта бераз тукталып тордым дип инде яздым. Инде анда да бөтен техникумга язганмындыр туган көндәргә,
кемгә нинди шигырь кирәк язадыр ем. Аннан соң шушы язмыш җилләр шу иске пенәргә килгәч, анда шушы Дуслык газетасы бар бит инде безнең Малмыжда. Малмыжда минем шигырьләрем, язмаларым көн күрә башлады. Соңыннан инде менә бөтен батырлыгымны җыеп, шушы китапларымны нәшр итәргә уйладым. И менә дин турында Рафил әйткән нигезсез дин турында минем шушы китапларымны Америкадан, Грециядән, Германиядан менә бик күп яздырып алалар. Грециядә бер хәзер инде дуска әйләнде, Гөлшат дигән дустым бар. Ул шып-шын татарча 30 елдан артык Грецияда яши. Ул ялгышып кына да әле без кайчагында бәлки может да дип кыстырып китәргә мөмкин без. Аның бер нинди русча сүз кыстырмый ул. Гөлшат мен әйтәм, ничек син шулай татарча сөйләшәсең димен инде. Сезнең анда кемдә бармы татарлар? Юк инде, минем тирәдә татарлар юк, ди, греклар гына ди. Но мен дә иремне татарча сөйләшергә өйрәттем. Име бит Федя ди. Ай, менә ире дигән хәтта грек ирен татарча өйрәтеп китапларымны укып яталар. Менә бит, менә алар укыганны, алар ишеткәнне бу әсәрләрне башваткыч тапшыруның тамашачылары гына берәр шигырь ишетергә тиештер бит инде ул. Шигырьләрем күп. Бер шигырем укып китәм алайса. Рәхим итегез әле. Кая чаба гомер сәгатьләре. Шундый уйның бармы туганы? Әле генә ямеҗә иде бит. Инде уйный карлы бураны. Әле генә 18дә идек. Бүген инде гомер уртасы. Паратларда чапкан шул гомернең дилбегәсен иде тотасы. Дилбегәсен тотып яшьлегемнән бер кайтасы иде әйләнеп. Уйларымның иши ялгыш кына шунда калган бугай бәйләнеп. Шул бәйләнгән җирдән өзелмичә тәгәрәсен гомер йомгагы. Вакытыннан алда бикләнмәсен язмышларның бәхет йозагы. Язлар алып килгән дәртле хисләр сүрелмәсен әле йөзләрдә. Язсын әле дуслар барыбызга, бәхет күлләрендә йөзәргә. Амин шулай булсын дип куябыз да. Әлфирә ханым, шундый матур шигырегез өчен сезгә бер балны тапшырыбыз Игалы кабаттан. Сулдан онга 12-нче сан 5 хәрефтән торган сүз, ата-бабалардан калган матди, мәдәни, тарихи ядкәрләр Рәшит әфәнде. Мирас. Мирас дип атала ул, һәм әлбәттә җавабы дөрес бер балл үзегезгә. Мирас дигәннән барбыр да сорыйм әле. Музейлар булмаган җирләр юк. Сезнең якларда музейлар бармы? Безнең якларда музейлар һәрбер үзен хөрмәт итүче татар авылында, татарлар тора торган мәктәпләрдә музейлар бар. Музейларда, китапханәләрдә аерым музейлар бар. Бик тырышып инде аерым истабар дигән шундый оешма да бар. Шул һәрбер шушы тарих буенча, эзләр буенча йөри торган күп кенә кешеләр инде хәтта китереп биреп үзләренең иске әйберләрен куярга урыннарда күрсәтергә урыннар җитми. Шуннан да кызыксыналар кешеләр, киләләр, йөриләр. Мәсәлән, безнең мәктәптә, үзебезнең Яңа Смаил мәктәбендә Гадилә апабыз алып бара күптәннән инде анда музейлар бар. Инде тагын бер тапкыр әйтеп китәм, зур иттереп Малмыжда дагы 100 еллыгын күптән түгел генә билгеләп үткән үзебезнең музеебыз бар. Аның турында бәлки монда да булыр. Инде иң беренче оештыру булып безнең татар халкын күтәргән тарихчы Михаил Худяков оештыра башлаган музей. Аның күптән түгел 100 еллыгы булды. Нократ аланында Россиядә бердән-бер музей эшләп дигән музей эшләп килә. Эшләпәләр музее музей эшләп дигән, ул баш киемнәре музее. Анда безнең Смалюк дигән әфәнде инде ул бөтен җир шары буенча йөреп, һәрбер барган җирдән бер эшләп алып кайта. Булган бар. Һәрбер җиргән эшләпә, анда шукшаларныкы, татарларныкы, менә анда бөтен милләтнең баш киемнәре музей эшләп килә бездә тоже. Килегез, карагыз. Димәк, матур музейларны күрәсе килсә, Нократ аланына рәхим итәбез. Безнең анда да музей бар, бик зур, 2 этажлы. Анда бик күп экспонатлар. Мөхтәрәм уенчылар, менә шушылай кызып сөйләшә аралаша торган арада без башваткыч уенының яртысына килеп җиткәнбез. Шуңа күрә бераз гына тукталыш ясап, кайсы уенчының күпме балл җыйганын игълан итеп алыйк әле. 3 балл иясе Фидая Закирова. 5 балл иясе Әлфирә Гайфетдинова. Һәм инде әлегә 8 балл белән Рәшит Әхәтов. Һәм инде мәйданчыгыбызга Киров өлкәсе татарларының мәдәни мәгърифәт иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Рәүф Хәлим улы Фәсхетдинов дәшеп алабыз. Рәхим итегез, Рәүф әфәнде. Рөхсәт итегез, сезне барыгызны да
Киров өлкәсе татарлары исеменнән ялкынлы кайнар сәлам тапшырырга. Сезгә барыгызга исәнлек, саулык, бәхет, балалар бәхете, кайгы-хәсарәт күрмәсе яшәргә. Амин. Минем үзебезнең Киров өлкәсе татарлары исеменнән бик зур рәхмәтләремне әйтәсем килә иң беренче Татарстан Яңа Гасыр каналына, чөнки телевидениесенә алар булмаса, безне белүче, күрүче булмый. Безнең һәрбер күп чараларыбызга Татарстан Яңа Гасыр телевидениесенең киләләр, төшерәләр, күрсәтәләр. Шуның өчен аларга аерым бик зур рәхмәт иң беренче. Шулай ук бик зур рәхмәтне әйтәсем килә минем Татарстанның Мәдәният министрлыгына, Мәгариф министрлыгына, чөнки без бик зур ярдәм күрәбез. Мәгариф министрлыгыннан мәктәпләребезне татар теле китаплары белән тәэмин итү буенча. Аннан соң аерым зур рәхмәтемне әйтәсем килә минем бөтен дөнья татар конгрессына, чөнки алар безнең барлык библиотекаларыбыз соңгы 2 ел эчендә бөтен дөнья татар конгрессы булышуы белән, ярдәме белән яңа татар китаплары белән барса да тәэмин ителде. Зур рәхмәт, безгә бөтен дөнья татар конгрессы ярдәмен зур күрсәтә, булыша, безнең бар эшләребез бергә бара. Быел безнең октябрь ахырында бөтен Рәсәй татар авыллары төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең конференциясы була мәдәни. Шулында безнең Рафаэль Сибатның 75 еллыгы аерым бер бүлемчә булып үтәчәк. Без аның юбилей 70 еллыгында үткәздек. Без 2 елның берендә һәрбер үзебездән чыккан шагыйрьләрнең, язучыларның истәлеген алып аерым үткәрәбез, юбилей даталарны аерым билгеләп үтәбез. Анда безнең Татарстан язучылары союзыннан да киләләр. Мәгариф министрлыгыннан, конгресстан, телевидениедан бик зур рәхмәт. Иң мөһиме, шуны әйтәсем килә, барлык Киров өлкәсе татарларына зур рәхмәт. Без татар авылларына килгәндә, без бүгенге көндә татарлар Киров өлкәсендә 37 мең кеше яши. Шуның 5 меңе Киров шәһәренең үзендә, 18 меңе безнең аның Нократ-Алар районында. Шәһәре кирәк, чөнки безнең 2 муниципаль бердәмлек, Нократ-Аларны шәһәре үзе аерым, районы аерым. Шул икесендә безнең 18 мең татар яши. Малмыж районында, Уржум районында, Килмиз районында, Совет районында и Слободской районында калганнары. Иң күп татар безнең Нократ-Алары белән Малмыж районнарында урнашкан, шуңа күрә без көньяк районнар. Мәктәпләребезгә килгәндә татарчаны бездә федераль закон нигезендә укыталар. Мәктәпләрдә барлык балалар бакчасында тәрбия эшләре үзебезнең туган татар телендә бара. Мәдәният өлкәсендә килгәндә безнең 7 татар коллективы эшләп килә бүгенге көндә. Алар халык коллективлары, иң өлкәне безнең Идел ансамбле, татар халык. Алар быел ноябрь аенда 30 еллыгын билгеләп үтәчәкләр. Конгресс, бөтен дөнья татар конгрессына тагын бер рәхмәт әйтәм, чөнки безнең Идел ансамбленә 10 татар милли киемен бүләк итеп бирделәр бушлай. Татарстанга зур рәхмәт, терәк кишле катнашучыларга барсына бердәмлек. Монда җиңүче мөһим түгел, чөнки монда катнашу барыгызда бергән булыр. Безнең өлкәнең татарлар яши икән, татарларча беләләр икән, татарча сөйләшәләр икән, үзебезнең телебездә, динебездә, мәдәниятебездә Киров өлкәсендә бар икәнен белдерү. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт Рәүф әфәнде сезгә. Уеныбыз алга таба дәвам итә. Сулдан уңга 13-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Каманың уң кушылдыгы. Рәштабый. Нократ. Шулман. Менә монда 5 кенә хәреф. Сул кушылдыгы дисең. Монда русчасы кирәк. Сез аны әйттегез инде. Вятка. Вятка. Җавабы дөрес, менә монда кабул итәбез. 1 балл. Камул чыннан да Шулман, Вятка, Нократ елгасы. Шулай бит, әйме? Балык бихисап инде. Гомумән табигать белән дуслыгыгызны ишегрәк. Табигатькә ял итәргә чыккалыйсызмы? Су буйларына төшкәлисезме? Балыклар тоткалыйсызмы? Фидая ханым. Түбәншендә бит инде безнең бик зур Елга буйлап киләсез. Елга буйлап килә безнең Түбәншин авылы. Анда бик зур пляж бар дип әйтергә кирәк, пляж. Комлык. Шул комлыкка безнең бөтен район җыела, хәтта Татарстаннан да киләләр. Анда ял итәргә бик күңелле, балыкта тоталар һәм анда яр буенда үй салдылар. Анда менә шундый күңел ачу ял итү
анда чөп символик тота аласың, ял итә аласың, семьяң белән төшеп ул анда куна аласың, мунчалары да бар, су керенә аласың. Менә бөтен уңайлыклар куелган. Тудырылган. Рәхим итегез. Бик күңелле. Әйе. Татар һәр вакытта эшли дә белгән, ял итә дә белгән. Суыбыз бар, урманыбыз бар, рәхәтләнеп ял итәргә. Рәхим итегез. Ау булса да, ял булса да. Мөмкинлекләр туган, Аллага шөкер. Табигатьнең бар байлыгын мотор иттереп куллана беләсез, мотор иттереп эшли дә һәм ял да итә беләсез. Уңышлар гына сезгә. Өстән аска 9-нчы сан 7 хәрефтән торган сүз. Фамилиясе кирәк. Худяков. Рәшит әфәнде, мин инде монда хәзер сорауны укып татырга өлгермим. Сез җавабын шундук белеп торасыз. Шуннан да сорау булайрак иде аның. Рус галимнәреннән беренче булып Казан ханлыгы чорын гадел яктыртучы. Шуннан да Рәшит әфәнде, сез инде бу сорауга җавапны алдан яңгыратып куйдыгыз. Җавабы дөрес, 1 баллны сезгә тапшырабыз. Алдан айттым. Бу кешене мин бик хөрмәт итәм. Безнең барлык урыс галимнәрен, башка чит ил галимнәреннән иң беренче булып, инде шушы Михаил Худяков чыгышы белән ул безнең районнан Малмыш җигете, рус малае булса да, инде татар халкын менә элекке замандагы шикелле икенче төрле караш, алар аерым караш, тырыш, шундый эшчән һәм үз дәүләте булган, шушыны күтәргән кеше. Инде Худяков ул бик каты репрессияларга дәкте. Тумышы белән Малмышда 1894 елны туган. Һәм дәгән инде шул вакытта татар тарихы, очерки по истории Казанского ханства дигән һәм инде бу төбәктә булган барлык халыкларны бик Тирәнтеп өйрәнеп, Мари тарихы, Удмурт тарихы булсын, һәм шулай ук үзебезнең Малмыждагы музейны ачкан кеше, һәм шәхсән үземне татар тарихына, татар тарихы белән кызыксынуга Итәргән кеше. 90-нчы елда әле булай яңа гына чыккан тег очерки по истории Казанского ханства дигән клей белән генә ябыштырган бер китап менә яңадан тарихка кертеп китте. Мин бик хөрмәтлим бу кешене. Аллага шөкер, хәзерге вакытта инде аның истәлеге буенча музейда ел сайын Худяковский чтение дигән чаралар алып барыла, чит илдән, Удмуртиядан, Татарстаннан моны өйрәнүче Фәүзия ханым Бәйрәмова килеп чыгышлар ясый, үземдә катнашкан бар. Аның торган йортында мактау тактасын 18-нче елны куйдык. Һәм Казанда аңа багышланган аерым бер урам бар. Менә бит. Күпме мәгълүмат, мөхтәрәм тамашачылар, белмәгән булсагыз белеп калыгыз. Татар тарихын өйрәнгән тарихчыларның берсе Михаил Худяков турында сүз барды. Сулдан уңга 16-нчы сан 3 хәреф. Ныкрат аланы гербында бу сурәтләнгән. Нәрсә турында сүз бара? 3 генә хәреф. Әлфәрә ханым, җитезрәк булдыгыз сез. Һәм җавабы Җәя. Җәя, әлбәттә. Җавабы дөрес, 1 балл. Сулдан уңга 19-нчы сан 6 хәреф. Әрекмән тамырыннан әзерләнгән косметик май. Аны инде чәчкә сөртәләр. Репинемасы икәнен беләбез инде. Менә шул инде ул. Ие, репа нәрсә буласың ул татарчасы? Әрекмән май. Әрекмән булмый шул әле. Шалкан да. Шалкан бу, Рәшит әфәнде. Җавабы дөрес, 1 балны сезгә тапшырабыз. Алга барыйк, өстән аска 14-нче сан 4 хәреф. Өстеңә нәрсә чыгарма дип сөйләшәбез. Безнең халык бигрәк тә инде бу сүзне әйтергә ярата. Таңнан торып эшләйин ул Рәшит әфәнде. Тавыш. Тавыш чыгарма дип әйтер идек, монда хәрефләр саны бик туры килеп бетми әле. Менә Фидия ханым, кояш әлбәттә. Кояш, менә бу балны сезгә тапшырыйк иде. Бу кояш ансамбле бар бит инде безнең Ядский поляна районында. Ул бик яхшы, бик күңелле эшләп килә, ләкин минем әйтәсем килә, үртәшендә булган ансамбль турында, Алтын ай дигән ансамбль, кызлар ансамбле. Алар бик күп конкурсларда катнашкан кызлар, хәтта Казанга килеп тә катнаштылар.
Шыннан да татар тілінде жырлаушы ансамбльләр күп булсын, гел татар тілінде матур иттереп чыгыш ясасыннар дип телибез. Шулай да сез үзегездә берәрне жырлап бирә торгансыздыр әле? Әйе, менә минем җыр туган авыл синең өчен дип атала. Аның сүзләрен безнең авылның шигырьләр язучысы Назипова Фәйрүзә апа язган, көен Халимов Альберт. Халимов Альбертка аеруча бик күп иттереп рәхмәт әйтәсе килә. Ул безнең мәдәният йортының менә кояшы дип әйтергә була. Ул андагы учакны яндырмыйча, концертларны, КВНнарны оештырып, ул әйтә икән, например, Фидая әйдә безгә катнашырга киләләр дип, мин әзер инде барам, катнашам. Менә без хәзер әйтәбез икән сезгә җырлап бирегез әле берне дип, сез берне җырлыйсыз инде. Ярый. Шуңа күрә мәйданыбызның уртасына рәхмәт итегез. Урташыным, изге җирем, зифа синең талларың. Урташыным, изге җирем, зифа синең талларың. Йөрәкләргә дәрт үсидер, иртәнге алтаңнарың. Йөрәкләргә дәрт үсидер, иртәнге алтаңнарың. Нурларына төренеп, җырлар язам үрелеп. Нурларына төренеп, җырлар язам үрелеп. Сайрар кышларда кайталар, туган илләрен белеп. Сайрар кышларда кайталар, туган илләрен белеп. Урташыным, җилләреңдә насыйның. Урташыным, җилләреңдә насыйның. Туган авылым синең өчен, җырым гына аз минем. Туган авылым синең өчен, җырым гына аз минем. Җырым гына аз минем. Җырым гына аз минем. Мөхтәрәм тамашачылар, Фидая ханымның шушы матур җыры Урташын якларына алып кайтып килде бит әле безне. Менә шушының өчен үзенә бер балны тапшырыбыз әле. Шушы матур җыр дулкыннарында уеныбызны алга таба дәвам иттерәбез һәм сулдан уңга 14нче сан 5 хәрефтән торган сүз булыр. Киров өлкәсендәге шәһәр. Киров. Рәштабый? Киров. Киров әлбәттә. Менә төймәгә басты да җавапны яңгыратты һәм җавабын кабул иттек, бер бал үзегезгә. Чираттагы сорау үстән аска 15нче сан 5 хәреф мәкалдәге төшеп калган сүзне табарга кирәк булыр. Һәркемнең үз ватаны, йөрәк төбе ялкын. Чыннан да шулай дип әйткәннәр. Ватан җавабы дөрес, бер бал. Бер кызып алган көй чираттагы сорауны яңгыратыйм. Сулдан уңга 20нче сан 6 хәреф исеме кирәк булыр. Балалар язучысы. Ләбибә. Ләбибә, дөрес әлбәттә. Ләбибә Ихсанова турында сүз бара. Ләбибә Ихсанова безнең авыл кызы. Ул бездән ни торган туган өйдән ерак түгел генә алар торганнар. Һәм ул 41нче елны китә Казанга укырга керә, монда укып бетергәч. Ул вакытта бит инде Казанда авылда торучылар бик әз булган. Менә шул берсендә Ләбибә апалар, аның сеңлекәше Венера апа. Менә өшеннән, Сосмактан, Үтәшеннән барган кешеләр Ләбибә апаларда куна туктый торган булганнар, һәм анда куна торган булганнар. Ул бик ачык чырайлы һәм бөтенесен инде яхшы каршы алган. Стөлләрне әзерләп, шулай дип сөйли торган иде элекке укытучылар.
Көңілі еркін болған. Әйе, менә шундый Ләбиб апа булган. Һәм шунысын да әйтеп китәргә кирәк, Ялкын журналының баш мөхәррире Әйе, булып торган Ялкын. шәхес Казанлыкларында Ләбибә да- Ихсанова. Ләбибә Ихсанова дигәннән, инде безнең Киров өлкәсе, Киров төбәге язучыларга, шагыйрәләргә бик бай. Күбесе инде читкә килеп, Татарстанга китеп иҗат итә. Һәм минем менә хәзер сезнең игътибарга безнең Киров өлкәсендә Малмыш өязенә кергән Исмаил хәзерге вакытта Балтач районында булса дагы, әмма укуы инде Малмышда татар мәктәбендә укыган Минзира ханым Касимова инде ул быел вафат булды. Урыны җәннәттә булсын. Татар җанлы, татар өчен Глазов шәһәрендә бик күп эшләр эшләгән. Шагыйрә атказанган мәдәният, удбуткан мәдәният эшлеклесе, шуның бер шигырын гына укып китәсем килә. Рәхим Ул да итегез. булса, горурланам дип атала. Әйдәгез. Торган сайын горурланам татар булуым белән. Халкымның яхшы якларын татар булудан күрәм. Котышкыч афәт кичергән, җирләреннән сөрелгән, бәхет эзләп илләр гизгән, дөнья буйлап сибелгән, алтын җирдә ятмый диләр. Татар җирдә ятмаган, Болгар нәселе икәнен бер кайчан онытмаган. Эшкә дә ул оста булган, тырышып белем алган, изге иман, ислам дине татарны саклап калган. Үз кыйбласын кайдалыгын халкым бик яхшы белә. Нурлы айларны балкытып, мәчетләр күтәрелә. Менә шундый бик милли җанлы апай булган, инде орны җәннәттә булсын. Һәм шушындый милли җанлы шигырегез өчен сез аны яңгыраттыгыз безгә дип. Һәм без башваткыч тапшыруы сезгә бер балны тапшырабыз әлбәттә. Өстән аска 17 сан 5 хәреф, кияү белән Кәлеш. Фидия ханым тимәгә басыра кирәк, алкышлаганчы. Һәм Әлфирә ханым җавабын дөрес яңгыратты, кияү белән кәләш әлбәттә. Җавабы дөрес. Алга барабыз өстән аска 18 сан 4 хәреф. Үз илеңдә салма аша. Кеше илендә нәрсә аша дип әйтә торган булганнар. Әрбә аша. Әлбә аша диләр. Әлфирә ханым җавабы дөрес, бер балны сезгә тапшырабыз. Уеныбызның ахыргы соравына килеп җиткәнбез. Шуңа күрә бу соравында сезгә яңгыратып узам. Сулдан уңга 17 сан 5 хәреф. Берәр чыганактан таралган бик көчле ут, нур. Фидия ханым, Көлтә. Көлтә дип аталып йөртелә, ул җавабы дөрес. Һәм инде менә нәкъ шушы мизгелдә башваткычны без чишеп тә бетердек. Кайсы уенчының күпме бал җыйганын игълан итәм. Кызларыбыз шул чаклы матур иттереп уйнадылар һәм икесенең дә 8 бал килеп чыкты. Әлфирә Гайфетдинова һәм Фидия Закировалар. 8 бал ияләре. Инде уеныбызның җиңүчесе 13 бал иясе Рәшит Әхәтов. Мөхтәрәм уенчылар, башваткыч уенының иң рәхәт мизгелләренә килеп җиттек бит сезнең белән. Ул да булса бүләк тапшыру мизгелләре. Шуңа күрә сезне инде бүләк киштәсе янына чакырып алам. Фидия ханым, башлык сездән рәхим итегез. Тоттырып җибәрик әле, әйдәгез. Ва, шарабыз менеп китте. Һәм инде ул килеп төшә беренче номерлы санга. Сезгә тапшырабыз башваткыч тапшыру һәм Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе исеменнән кабул итеп алыгыз. Бик зур рәхмәт. Бу тапшыруга алып килгән өчен Фасуддинов Рәүф әфәндегә бик зур рәхмәт. Түбәншин авылында яшәүче авылдашларым, Үртәшин авылында яшәүче авылдашларым, Сосмак авылында яшәүче бине белгән кешеләр һәм дә Орша педагогия училищесын 1988 елны тәмамлаган минем курсташларга бик күп итеп сәлам әйтәм. Сәлам кызлар, мин монда. Рәхмәт барыгызга да. Әйдәгез, рәхим итегез. Апа. Киттек. Елмаюга төшәме? Шул якка таба бара ул үзе 4-нче сан булып чыкты әле ул. Кабул итеп алыгыз, бүләк сезнеке. Бик зур рәхмәт. Мин дә рәхмәтемне әйтеп китәм. Үзебезнең хәзрәтебез Зиятдинга, ул күндерде монда барырга.
әле куркып торадыр ям. Шулай ук Рәүф әфәндегә алып килгән өчен. Аннан соң үземнең Тенегер авыл халкына, Күкмара халкына күп сәламнәремне, гаилә әгъзамы, үземнең АЯС коллективы кызларыма һәм дә үземнең китапларымны күпләп укучы, алар минем йөзәр меңләгән барлык дусларыма кайнар сәлам. Рәшит әфәнде, рәхим итегез янәшәмә. Уеныбызның җиңүчесе буларак сезгә инде башваткыч тапшыру бүләкне үзе әзерләде. Менә шушы үз пешергеч сезнең кулларга тапшырыла. Башваткыч уенының кагыйдәләре буенча без сезгә тәкъдим итәбез супер уен. Татар халык макалы бар. Күктәге торнага караганда ди, кулда булган коклаган каз хәерлерәк ди. Каклаган каз булса бик әйбәт инде. Инде супер призга дәгъва кылмыйм. Бик зур рәхмәт тәмне тапшыруына. Шушы приз белән канәгатьләнеп кайтып китәбез. Рәшит абыйны котлыйбыз әлбәттә җиңүе белән. Зур рәхмәтле мин Рауф абыйга монда алып килгәнгә, шулай ук ТНБ каналына бу башваткыч тапшыруын бик яратып карыйбыз. Инде үзем катнашырмын дип бер дә уйламаган идем. Җиңермен дип башына килмәде. Инде ахыр урында гына калмасам дип кенә килгән идем. Инде бик зур рәхмәт. Шулай ук инде гаиләмә сәлам тапшырасым килә, туган авылым Салкын Чишмә, Яңа Смәйл авылларына һәм шулай ук үземнең авыл хакимиятендә эшләүчеләргә һәм төрле җирләрдән ярдәм иткән, карап торган кешеләргә барыгызга да күп салам. Хөрмәтле тамашачылар, бүген башваткычта Киров өлкәсендә яшәүче мөхтәрәм милләттәшләребез кунакта булдылар. Алга таба да гел шулай дус һәм бердәм булып яшәсеннәр. Киләчәктә дә алар белән очрашырга насыйп булсын, башваткыч тапшыруларында кабаттан күрешербез дип, сезнең белән саубуллашабыз.